Саламатсыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олгатаба койбыр темалар турында. Шолда коронавирус белән авыручылар саны 646-га җитте. Татарстанда тәүлек дәвамында ничә очрак теркәлгән. 80 яшьтән узган яки инвалид кешене караган өчен акча түләнә. Аны ничек рәсмиләштерергә? Реконструкция башланды. Яшьленинчылар бульвары ничек үзгәрәчәк? Узган тәүлектә Татарстанда COVID-19 белән зарарлануның 38 яңа очрагы ачыкланган дип хәбәр итә коронавируска каршы көрәш буенча республика штабы. Татарстанда коронавирус белән авыру очракларының гомуми саны 4078-гә җитте. Шулда авыручылар саны 9-га артты. Шулай итеп 18 июньгә шәһәрдә 646 коронавирус юктыру очрагы исәпләнә. Табиблар эшендә үзгәрешләр. Татарстан сырхауханәләрендә дежур табиблар шимбә көннәрендә генә түгел, якшәмбе көннәрендә дә эшләячәк. Бу хакта Татарстан сәламәтлек саклау министры Марат Садыков туры эфирда әйтте. Эпидситуация вакытында Россия сәламәтлек саклау министрлыгы киңәшләре буенча диспансеризация, профтекшерүләр һәм планлы консультациялар вакытлыча туктатылган иде. Хәзер татарстанлылар якын көннәрдә терапевтларга дәүләт хезмәтләре порталы аша языла алачак. Медикларга түләү өчен чаллыга өстәмә 81 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Россия президенты указы буенча әлеге транш коронавируслы авырулар белән турыдан-туры элемтәдә торучыларга билгеләнгән. Исегезгә төшерәбез, 3 ай дәвамында апрельдән башлап табибларга аена 80 мең сум, урта һәм кече медицина персоналына 50 мең һәм 25 мең сум федераль түләү каралган. Ашыгыч ярдәм табибларына аена 50 мең сум, фельдшерларга, шәфкать туташларына һәм машина йөртүчеләргә 25 мең сум. Шифаханәдә ял итү өчен белешмә кирәк. Коронавирус инфекциясы таралу куркынычы белән бәйле рәвештә бу җәйдә шифаханәләрдә ял итүчеләрдән 3 белешмә таләп ителәчәк. Бу хакта онлайн режимда узган матбугат конференциясендә Россия туроператорлары ассоциациясе башкарма директоры Майя Ламидзе хәбәр итте. Шифаханәләрдә туристларны 3 белешмә булган очракта гына урнаштырырга катгый буйрык бирелгән, диде спикер. Коронавирус юктырган кешеләр белән элемтәдә булмау турындагы белешмәне ялга китү көненә кадәр 14 көн эчендә алырга мөмкин. Әлегә кунакханәләр өчен мондый таләпләр юк. Шул ук вакытта билгеле бер чикләүләр кунакханәләрнең үзләрендә булачак. Һәркем тавыш бирә ала. Татарстан стационарларында дәваланучы пациентлар Конституциядәге үзгәрешләр өчен тавыш бирә алачак. Бу хакта Татарстан сәламәтлек саклау министры Марат Садыков хәбәр итте. Коронавирус белән авырмаган яки аңа шиге булган пациентлар дәвалана торган оешмаларда аларның хокукы тәэмин ителәчәк, диде Садыков. Пандемия һәм эпидемиологик вазгыятькә бәйсез рәвештә һәр гражданин тавыш бирү һәм сайлау хокукына ия. Шуңа да пациентлар янына сайлау комиссиясы вакилләре киләчәк. Алар шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителергә тиеш. Эшсез чаллылар олы яшьтәге яки инвалид гражданны карау буенча финанс ярдәме алырга мөмкин. Шәһәрдә мондый түләү алу хокукына 11 мең кеше ия дип исәпләнә. Шуларның 6 меңе әлегә рәсмиләштерелмәгән. Дәүләттән финанс ярдәме алу өчен нинди шартлар үтәргә кирәк? Алдагы сюжетта. Венера Михайловнаның гаиләсендә 2 олы яшьтәге кеше бар, әнисенә 85, кайнанасына 89 яшь. Шәһәрдәшебез сүзләренчә, оның балалары әбиләрен үз каравына алып, компенсация түләвен рәсмиләштергән. Бабушка-то обрадовалась, что вот ей еще дополнительно 1200 стал приходить. И человек есть, который лишний раз прибежит, там купит продуктов, если ей надо, полы помыть. Ну, такие вот мелкие дела, которые детям это не в тягость, а взрослым это очень тяжело. Финанс ярдәмен пенсия фондына алдан язылып яки ведомствоның рәсми сайтына кіріп рәсмиләштергә мөмкин. Түләү гражданинның категориясына карап билгеләнә. Компенсация 18 яшьтән өлкәнрәк беренче төркем инвалидны, шулай ук чит кеше каравына мохтаҗ булган яки 80 яшькә җиткән пенсионерларны караган очракта исәпләнә. Беренче төркем инвалид балаларны караган өчен дә түләү каралган. Если разбить по категориям, то около 5000 80-летних осталось, за кем можно оформить уход, и около 500 инвалидов детей, за которым тоже можно оформить компенсационную выплату.
Компенсация күләме айына 1200 сум. Ул пенсия белән бергә килә. Караучы башка эшкә урнашкан вакытта ул аның турыда 5 көн эчендә пенсия фондына хәбәр итәргә тиеш. Яисә эш чорында түләнгән акчаларны аңа кире кайтарырга туры киләчәк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-995-982-31-08 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкче белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Шоулда яшь Ленинчылар бульварын үзгәрешләр көтә. Реконструкция эшләрен 2 ел дәвамында тәмамларга планлаштыралар. Барлык эшләр республика программасы кысаларында алып барыла. Шәһәрдәшләр яңартылган майданчыкны кайчан күрә алачак? Хәбәрчебез материалында. Шушы көннәрдә төзүчеләр яшь Ленинчылар бульварын реконструкцияләүгә кереште. Бирдә авыр техника эшли. Территорияны велосипедлар һәм җәяүлеләр юлы өчен әзерлиләр. Яңа тротуарның озынлыгы 1,5 километр булачак. Юл тынычлык белән Мәскәү проспектларын тоташтырачак. Реконструкция идет достаточно активно, и я думаю, и дорожки прогулочные хорошие будут, и площадки детские удобные. Поэтому ждем только, когда закончится. Барлык эшләр бирдә яшәүчеләрнең фикерләрен исәпкә алып эшләнелә. Майданчык, балалар, спорт, ял итү зоналарына бүленәчәк. Такое пространство должно быть для разных слоев населения. И для детей, и для пожилых, чтобы было место, где прогулки, кататься детям на велосипедах, скайтах. Быел шулай ук яктырту һәм видео күзәтү урнаштыру буенча эшләр планлаштырылган. Әмма бульварның кече архитектура формалары киләсе елда гына әзер булачак. 2020 елда эшләрнең беренче этабына республика бюджетыннан 101 миллион сум бүлеп бирелгән. Икенче этапка 80 миллионга якын акча көтелә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләргә газ диагностикасын үткәрү мөһим. Соңгы вакытта биналарда табигый газ чыгу аркасында гадәттән тыш хәлләр турында хәбәрләр еш яңгырый. Кайчагында бу вакыйгалар аянычлы нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Белә булмасын өчен идарәче компаниялар һәм гомуми милеккә хезмәт күрсәтүче оешмалар техник хезмәт күрсәтү белән генә шикләнмичә, йорт эчендәге газ җиһазларын диагностикалау белән шөгыльләнергә тиеш, чөнки газ шелтәре гомум йорт милке булып тора. Йорт эчендәге газ җиһазларын куркынычсызлык белән куллану бик җаваплы эш. Икенче атна рәттән шәһәрдә күп фатирлы йортларны техник диагностикалау буенча эшләр алып барыла. Исегезгә төшерәбез, техник диагностиканы бортик махсуслаштырылган оешма вәкилләре генә үткәрә ала. Мәсәлән, мәхәллә идарәче компаниясе вәкилләре Киров шәһәреннән Эгида компаниясын сайлый. При проведении диагностирования определяется техническое состояние газопровода, его исправность, и в итоге определяется возможность его дальнейшего использования либо проведения ремонтных работ. Төгәл диагноз кую өчен газ торбасын коррозияга тикшерәләр, шелтәр участокларын ябалар һәм хәтта ультратауыш белән тикшерәләр. Диагностика нәтиҗәләре буенча йомгак ясала, йортның эксплуатация паспорты яңартыла. Дефект ведомствосында җитешсезлекләр күрсәтелә, аларны үз вакытында бетерү газ җиһазларын алга таба куркынычсыз файдалануны тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06. Центр глазной хирургии Елабуга. Новейшее хирургическое оборудование. Операции выполняет врач высшей категории, кандидат медицинских наук, офтальмохирург с 25-летним опытом работы в ведущих клиниках Казани Алексей Расческов. Адрес Елабуга, улица Автомобилистов, 4.